Кеше гомере уянып килүче табигатьнең сизелер-сизелмәс кенә сыйпап үткән таң җиле кебек. Ул шул кадәр кыска, әйләнеп карарга һәм нәрсәдер аңларга да өлгерә алмыйсың. Утларында яндырып, сагыш, моңга салып уза да китә гомер дигән кадерле мизгел. Менә бу сүзләрне тирәнтен аңлаган милләттәшебез, Батырево районы Шыгыртан авылында туып үскән якташыбыз Киметова Минибану Бәдретдин кызын экраннар алдына чакырам. Чөнки әле 18 гыйнвар көнне ул үзенең ис китмәле олы 88 яшьлек туган көнен билгеләгән булган. Аны бу матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән яраткан кызлары Фидания, Фирдания, Нәфисә, яраткан улы Мансур, кияүләре Илдус, Әсхат, оныклары Ирек һәм тормыш иптәше Регина, Илнар, тормыш иптәше Азалия, Миләүшә, тормыш иптәше Равил, Гүзәл, тормыш иптәше Альберт, Минзилә, тормыш иптәше Фәрид, Ринас, Илнас, Энҗе, Алмаз, оныкчалары Кәрим, Нияз, Рияз, Аделя, Булат, Адель, Амил һәм Илфат котлыйлар. Безнең кадерле әниебез, әбекәебезнең гомер юлы олы эчтәлекле бер китап. Ул гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. Бары тик 9 яшь вакытында гына ятим калып, әтисен югалта. Сугыш кырыннан кайтмаган әтиләрен юксыну хисе биләп ала гаиләне. Кечкенәдән үк бар эшкә дә өйрәнеп үскән кыз олыгайгач та авырлыктан курыкмый. Колхозда авыр эшләрдә хезмәт итә. Үз гаиләсен булдырып, балаларын үстерә. Бүгенге көндә инде улы Мансур һәм аның хатыны Гөлсирин белән матур картлык көннәрен кичерә. Безнең якыныбыз чиста күңелле, шидам, артык сүз әйтмәс кеше. Андылар бөтенләй юктыр хәзер. Аның бу тормыштан бер кайчан зары, моңы булмады. Авыртам да димәде. Бар затка түземлегенә ис китәрлек. Әниебез, әбиебезнең куллары шул кадәр җылы, йомшак, алай гына да түгел әле, алтын куллары аның. Ул үзенең күңел җылысын кушып, безгә гомере буе бияләй, ыек башлар бәйле иде. Шул бияләй, ыек башларының җылысы аша әбиемнең җан җылысы, кул осталыгы безгә дә күчкәндер бәлкем. Әйе, без бәхетле. Безнең гомеребездә шундый алтынга тиң, җылы күңелле әниебез, әбиебез бар. Алда да Раббым ни кадәр язган гомерләренә исәнлегендә язсын иде. Шөкер Аллага бүгенгесе. Алдагысын уйлама. Һәр көннән тәм, ям табып яшә. Иманың соңгы сулышыңа кадәр нык, акылың аек булсын. Без барыбыз да синең алда баш иеп рәхмәт укыйбыз. Без сине нык яратабыз. Матур күзле әбиебезгә тулды 88 яшь бүген. Назлы күзең кебек синең гел аяз булсын күгең. Бүген матур теләкләрнең телибез иң изгесен. Кара булыт капламасын күңелеңнең көзгесен. Безнең янәшәдә шулай яшә әле күп еллар. Сикәлтәсез генә булсын синең үтәсе еллар. Күңелеңә күрә көнең, балаларың җан ата. Оныкларың әби диеп сине бик тә ярата. Яратабыз без үзеңне. Яратмый мөмкин түгел. Елмаймыйча сөйләшмисең, нур шәшә синең күңел. Менә шулай күгебезгә шәш әлер нурларыңны. Изгелекләрең күп булды, үбәрлек кулларыңны. Ак яулыклы әби булып, яшә кадер хөрмәттә. Син булганда балаларың яши синең рәхәттә. Кадерле Минибану Бәдретдиновна, 100 яшьлек юбилейгызны да шушылай бала оныкларыгыз, оныкчаларыгыз тирәсендә каршыларга язсын. Алар сезгә дип махсус җыр сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыкча.
Кидермичә җилләр, яңгырлар, әти-әниләрне үзебездә шулай яши алсак иде гел зурлап. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә, әти-әни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә, әти-әни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә. Туар көннәрдә, туган көннәрдә сөенечләр генә китерсен. Оныкларым сөйе, улым, кызым диеп, дәшүләре шатлык иңдерсен. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә, әти-әни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә, әти-әни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә. Гомерләр тиз үтә, аерылу да җитә, өзгәләнеп кала бәгырьләр. Әти-әниләрне исән чакларында яши алсак иде кадерләп. Рәхмәтле